Исәнмесез, җыр сөюче дуслар. Елның 11 аен башладык. Яңа ай лаеклы хит җырлар парадына да яңа иҗат җимешләре алып килә. Ноябрьдәге хитлар алышын күзәтүен мин, Лилия Гыймаддинова, башлап җибәрермен. Классик язучы әйткән, әгәр кыюлыгың булса, һәр хыялың тормышка ашырга мөмкин. Хыял. Хит парадта катнашучы җырчыларыбызның бала чактан килгән кайсы хыяллары тормышка ашты икән, ә кайсылары әле чиратта тора. Менә шулар хакында сораштырырга булдык әле бүген. Эльмира Нагыймова әйтүенчә, аның күп төрле балачак үсмер чор хыялларының берсе атта йөрү булган. Һәм бу хыялы инде популярлык яулагач, фотосессия вакытында тормышка ашкан. Ул атта йөреп фотога төшкән. Шулай ук җырчының Гүзәл Уразова белән бергә җырлау хыялы да булган. Монысына да өлеше ирешелгән. Алар мәҗлестә генә булса да, кара әле күземә җырын бергә башкарган. Безнең хитлар парадында Эльмира Нагыймова Сары роза җыры белән катнаша. Сары роза кызганмыйча тапталган, кемнең икән шул кадерле мәхәббәте тапланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелен ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, горур чәчкә, кемнең назлы бүләге, әйтелмичә калган сүземе, әллә соңгы теләге. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Юл буена ташлаганнар затлы чәчәк розаны, сөюләрне шул чәчәктәй сез ташларга ризамы? Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сары роза, сине кемнәр ташлаган, сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Сөйгелем ташлар булгач, нигә сөю башланган. Марс Гыйләҗевнең хыяллары әлегә үзе кебек тыйнак. Әмма аның бүгенгә бердән-бер булган хыялы дөньяны колачлар дәрәҗәдә киң дә. Җырларының татар тамашачысы күңеленә урын табуы һәм озак еллар дәвамында саклануы турында хыяллана ул. Ни дим, Марс, хыяллан һәм эшлә.
Ижат юлының бірінші 10 елігында болмаса да, икенче 10 елында бу хыялыңның шыңга ашуын тоя башлаячаксың. Bağrımni kirib o'tsin jonima, ko'zlarimni g'oshiq etib aylan suygan yorima. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Canğa kerak жылы сөзің, yürekке yemirirlik, bolsun menim baqıtkayım, ömür boyu suyarlik. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Quyosh nurlari tishganda eri qorning suvlari, g'imirlikka deyib to'tiq qisib qo'llarini. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Yoz uyangan shashaklarga quyosh nurlari kerak, qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak. Qora ali ko'zlarima sen deydi bayrak, sen deydi bayrak. Бу айның тагын бір җыры таң җыры. Ямле төркеме бу минутларда безне караучы кызларыбызның зур сәхнәдә эшләү хыялын чынбарлык итә ала. 5 ел дәвамында Ямле төркемендә җырлаган Алина Давудова алга таба үзе генә эшли башлаячак. Шуңа күрә дә төркемгә 3нче җырчы кыз эзлиләр. Кастинг таләпләре белән Ямленең социаль челтәрләрендәге төркемнәрендә танышып була. Күпләр нигә китте икән дип баш ватадыр. Кызлар арасында ниндидер каршылыклар юк. Һәр җырчының иҗаты үсешкә илтүче адымнардан, эзләнүләрдән тора. Ямле өчендә яңа солист уңышка яңа адым булыр. Алинәгә бары тик хыялларының тормышка ашуын телибез. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, аңламың таңнар атқанда. Талайым таңының жарын, туған яқының мұңын, шаңлап шешімәләрі ақанда.
Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар иҗади образлары позитив булуына карамастан, һәр кайсыбыз кебек үк гап-гади кешеләр. Беләсезме, мин аларны хыял белән план дип атар идем. Хыял бит ул ниндидер могҗиза булуын көтү, романтикага тартылу. Гөлназ урау юллар, иҗади илһамланулар белән хыялларын чынбарлык итүче. Ә план менә хәзер яки озакламый башкарылырга тиешле эш. Илсур һәр йөрешен планлаштырып, максатына ирешүчән җырчы, гаилә башлыгы. Парлы дуэтның 7 гомер исемле җырларына клипны карыйбыз һәм тавыш бирәбез. Каян беләм икән сине, күрешкәнбез микән инде, очрашканбыз инде әллә, узган үткән бер гомердә, җитмәс кебек 7 гомер, яратырга сине җирдә, нигә көннәр атналарда, 7 генә, җитмәс кебек Yaşar için senin bilen Bir tuğtamı kapatlıyım Sine süyem, sine süyem Yakın kebek yüzün uzun Tanış kebek Әллә үткән тормышларда Гашыйк булганмын мин сиңа Җитмәс кебек 7 гомер Яратырга сине җирдә Нигә көннәр атналарда 7 генә Җитмәс кебек 7 гомер Яшәр өчен синең белән Бер туктамый Яратырга сине җирдә Нигә көннәр атналарда 7 генә Җитмәс кебек 7 гомер Яшәр өчен синең белән Бер туктамый кабатлыйм Сине сөям Бер туктамый кабатлыйм Сине сөям Нәркис Зиннатуллинның бала чактан булган хыялы үз проекты буенча төзелгән йорт. Ул инде әлегә йортның нинди материалдан, нинди зурлыкта буласын, кайда нәрсә урнаштырасын да планаштырып куйган. Бары тик проектның үзен ясасан гына ул йортта уңайлылык булачак ди ул. Фатирыбыз да бар. Әмма үзем төзегән йорт алдагы елларның хыялы булып кала ди җырчы. Аллаһ ярдәм бирсен дип телибез һәм Нәркискә кушылып, Нижгар такмакларын башкарабыз. Сезнең өчен хәзер җырлыйм кысканы Хәзер җырлыйм кысканы Сезнең белән сизелми дә гомерләрнең узганы Өйнең башы түгәрәк килеп кунган күбәләк Килеп кунган күбәләк Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк
Yaşaygan nurların sibişeler Nurların sibişeler Onlar da bizden bəxtli günge bir görüşeler Onlar da bizden bəxtli günge bir görüşeler Akkışlar kilgen bizge Gitterler miken kızge Gitterler miken kızge Akkışlarının mehabetin bizler idik sizge Akkışlarının mehabetin bizler idik sizge Kısqa köy Balam işkin kısqa köy Birini andan birini mından birini tüggenden de söy Birini andan birini mından birini tüggenden de söy Siparattır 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 kazanı Siparattır kazanı Tuğanlarım düz işlerim var kızda tazama Tuğanlarım düz işlerim var kızda tazama Vallahi da bizgen nurja Vallahi da bizgen nurja Vallahi da bizgen nurja Üstekiyim nişik tuza yeşkımır şula yuza Üstekiyim nişik tuza yeşkımır şula yuza Әгәр син үз алдыңа максат куеп та, аңа ирешү планың юк икән, уңышка ирешү авыр булачак. Менә шуны аңлаганга Гөлүс Хабибрахмановның һәр адымы уйланылган. Хыялларын тормышка ашыру планнары бар аның. Ә менә әлеге хыялда гына булган планнары хакында үзе сөйләсен. Җавап кайтарасым килә, яшүсмер бала чак вакыттан минем хыялым бар. Ул инде әлбәттә шушы Татарстан күләмендә үземнең сольный концертларымны кую. Жанымны йөрәкне яулаган сине уйлап туймаган Гөлем дип сине сайлаган сайлаган Жаным мәхәббәткә тулы Жаным моңнарыма тулы Син минеке Син генә син кирәк Тәкъдиремә син дәва димә Йөрәк аңа син кирәк Син генә син кирәк Тәкъдиремә син дәва димә Йөрәк аңа син кирәк Фәрештәм табылган җирдән юлга карап мин көткән Уйда мәңге син икән мәхәббәтем син икән Җаным мәхәббәткә тулы җаным моңнарыма тулы Син минеке Син генә син
кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син генә син кирәк, син генә син кирәк, тәкъдиремә син дәва димә. Йөрәк, йөрәк, аңа син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк, син кирәк. Винарис Ильегет кичкенәдән хыялый булган. Кызганыч, бер хыялым инде тормышка ашмаячак ди ул. Мин әти-әниемнең мин картайганчы янәшәдә булулары турында хыяллана идем. Җырчының күп санлы хыялларыннан берсе әкияти сарай төзеп, шунда яшәү, кунаклар дәшү, иҗат итү. Менә монысын инде якын арада чынга ашсын дип телик. Хәзер инде ул Татарстанның атказанган артисты исемен дә алды, гаилә дә корды. Димәк, дус-туганнар сафы артты. Алар белән шикердәшеп сөйләшеп, җырлашып утыру өчен әлбәттә патша сарайлары кебек зур йорт кирәк. Кайдасыз? Күзләремне миннән ала алмый, син карадың миңа туттырып. Йөрәгемә чиксен хисләр салдың, булмый инде сине онытып, онытып. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына нигә күзең кыстың, күңелем булгач башка берәүдән. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына нигә күзең кыстың, күңелем булгач башка берәүдән. Мин сине эзлеп, эзлеп сөйләм, башкаларга күңелем төшмәде. Синнән башка хәзер бигрәк читең, искә алам белегә шакларны, шакларны. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына нигә күзең кыстың, күңелем булгач башка берәүдән. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына нигә күзең кыстың, күңелем булгач башка берәүдән. Уйлым сине иртә һәм кичләрен, уйлым сине кая барсам да. Син булырсың минем йөрәгемдә, онталмавым һичбер кайчанда, кайчанда. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына нигә күзең кыстың, күңелем булгач башка берәүдән. Яратмаслык булгач ник карадың, яра салдың минем йөрәккә. Уйнап кына
астын. Көңілім бұлғаш башқа біреуден, көңілім бұлғаш башқа біреуден, көңілім бұлғаш башқа біреуден. Хит парадыбыздағы 10 жыршыдан бары тик Айгүл Миндиярова гына хыяллары турында ашыктан-ашык әйтмәде. Біз аны аңлыйбыз. Күпләрдә бит хыялың турында кычкырып әйтсәң, ул чынга ашмый дигән ышану йөри. Айгүл шунысын гына ассызыклады. Мин вак-вак атлап хыялларыма ирешә барам диде ул. Әфәрин. Гомумән кешеләр ике төркемгә бүленә. Кемнәрдер хыяллана һәм мугҗизага ышана, кайберәүләр үз теләкләрен үзләре тормышка ашыра. Икенче юл катлаулырак, әмма анысы уңай нәтиҗәгә тизрәк китерә. Айгүл Миндиярова әнә шундыйлардан. Хәерле көн. Мин эш буенча килгән идем. Сәмсез әйе, сезгә менә монда. Рәхмәт. Миңа нәрсә әйткәннәрен колагың ишетәме? Көнләшү дигән яман шир җаннарыңны үтәме? Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә, көнләшмә, син мине көнләшмә. Шынасынын аңламыйча, юк диләре бутырма. Шушындый матур дөньяны шикләр белән тутырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Дөрес булмаган ялганнар барысы да уйдырма. Мәхәббәтеңне сүндермә, үз үзеңнән туйдырма. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Көнләшмә син, көнләшмә, ул саланы бүртәшмә, бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Бер сүзең дә дөрес түгел, ул җитте булды дәшмә. Ух, җитте булды дәшмә. Ноябрь хит парадында тиздән 65 яшьлек юбилеен каршы алачак Ахир. Драматург, язучы, журналист Хәбир Ибраһимовның иҗади исеме ул. Кичкенәдән ул язучы булырга хыяллана.
Әтисе генә язучылыкны эшкә санамый. Улын берәр төрле җитәкче итеп күрәсе килә. 30 яшендә генә Хәбир Ибраһимов хыялын тормышка ашырып, беренче шигырен матбугатта бастыра. Тагын бер яшерен хыялы була. Ул җырлыйсы килү. Беренче тапкыр Мырау Батыр телефильмында җырлый ул. Шуннан батырайып китә, язучылар белән бергә төрле өлкәләргә, очрашуларга йөргәндә җырлый. Инде менә хыялларының чынга ашу мизгелен, дуслар, сез дә үз күзләрегез белән күрегез. Tağlar əli üdüməgən Qayınlarda yapraq sipməgən Yazlarımның təvqi şəşkələrin Jinab qışağına iltməgən Yoxşul ömür əli üdüməgən Şuna kızlar kilip gitmegen Yoxşul ömür eli üdmegen Şuna kızlar kilip gitmegen Tağlar əli üdməgən Monlarımda taşlap gitməgən Yüreğimdən çıqqan jırlarımны Garmun kilərinə tökməgən Yoxşul ömür əli üdməgən Şuna kızlar kilip gitməgən Yoxşul ömür əli üdməgən Şuna kızlar kilip gitməgən Tağlar əli üdməgən Yülərlikdə шығып bitməgən Uzğan yaşlığımını bir tuyğanşı Xatirimdə əli üdməgən Yoxşul ömür əli üdməgən Şuna kızlar kilip gitməgən Yoxşul ömür əli üdməgən Şuna kızlar kilip gitməgən Yoxşul ömür əli üdməgən Şuna kızlar kilip gitməgən Bizning ömür əli üdməgən Нижгар өлкәсеннән булган әти-әниләре Айратка татар телендә милли йолаларны да кичкенәдән өйрәтә. Айрат Мәскәүдә оешкан Айкай ансамблендә җырлый. Шушы проектта эшләү дәверендә билгеле үз җыры, үз карьерасы турында хыяллана. Бу хыялы тормышка ашты дияргә була. Бала чактан уен приставкасын алу турында хыяллана идем ди ул. Ул вакытта ул кыйммәт иде. Алу мөмкинлеге дә юк иде ди Айрат.
Хәзердә уен приставкасын аласым килә, мөмкинчелегем дә бар. Ләкин моның вакытны файдасызга әрәм итү икәнен аңлыйм. Шуңа алмыйм да ди җырчы. Айрат Сафинның тагын бер тәртипле, мөселман гадәтләрен үтәп яшәүче гаилә турындагы хыялы тормышка аша. Ә менә лаеклы хит җырлар парадында җиңү тамашачылар сездән тора. Nazlar iken bizning matur parlar itken min bit seni ömür boyu yarım itep kütüken yaşlıktan özü bizge yakın sevip öle gitken mehabetli yazlar digen Seni koyda sin şunla min yaşılığının tonları yazgating Seni koyda sin şunla min yaşılığının tonları yazgating Günler miken, dünler miken Jan gözüyün urun sipken Elle vay mı yıldızlardan Bәхет сүзен шиккен Безнең җәйләр җиткән Шатлык хисе балкый йөзедән Хисләреңне аңлыйм беләм Ярты сүздән Сине кайда син Şunla min yaşılığının tonları yazgating Seni koyda sin Şunla min yaşılığının tonları yazgating yaşılığının tonları yazgating Sin koyda Дуслар, безнең хитлар парадындагы җырлар ошаса, 55-33 кыска номерына җырның исемен языгыз. Тулырак хәбәр Майдан ТВ сайтында. Хыяллар. Ниндидер уйдырма фантазия түгел ул. Хыял һәр кеше тормышының аерылгысыз кисәге. Һәрберебез матди байлык турында да, рухи үсеш турында да хыялланабыз. Хыял безгә максат һәм юнәлеш бирә. Димәк, безнең яшәү мәгънәбез барлыкка килә. Шушы хыялга ирешү бездән шәхес буларак үсүне дә таләп итә.
Хыял ул әле киләчәккә ышаныч та. Хыялланыгыз, дуслар. Берсе шыңга ашмаса, төшенкелеккә бирелмәгез. Икенчесе, өченчесе дә бар бит әле аның. Алары сезгә сөенеч китерер. Татар җырлары сезгә максатыгызга юлда ярдәмче, сердәш, сәфәрдәш булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.